Чәчәкләр кебек кар ява. Хәтерләтеп ямьле май кичен, шомырт чәчәк аткан тугайда. Йөргән идек икәү нур кичеп. Шомырт чәчәк аткан тугайда. Йөргән идек икәү нур кичеп. Но, Раяз, ишетәм, кемдер бу көйне уйный, мин әйтәм, яшьлек искә төшеп киткәндер, ә? Беләсеңме, ни өчен бу җырны җырларга булдым әле сиңа кушылып? Чөнки май ае алмагачлар чәчәк аткан вакыт, матур табигатьнең име шундый чәчәккә төренгән вакыты, әле ул гына да түгел, чыгарылыш имтиханнарына әзерлек вакыты. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, менә бүген бездә кунакта Арча педагогия көллиятен тамамлаган, бүгенге көндә эстрадада уңышлы эшләп килүче һәм танылган җырчылар, һәм журналистлар, алар барысы да бүген Кәбит Җәвиттә капка төбендә. Һәм инде, дуслар, таныштырып китәсе юк, даими кунагыбыз, ул инде капка төбеннән бик озак елларга пропискага кергән, паспортына печать сугылган Татарстанның атказанган артисты, җырчы, гармунчы һәм башка шөгыльләрен әйтеп тормыйм. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз, 71-нчесе яхшы кеше Раяз Фасыйхов. Так, кемнәр бар анда? Раяз, беләсеңме, менә мәктәп еллары дибез име? Мәктәп еллары үзенә башка бик матур вакыт, бик матур чор. Но менә шул мәктәпне тамамлаганнан соң нинди генә уку йортына керсәң дә, ул беркайчан да онытылмый. Студент еллары. Менә хәзер бүген шушы яшьлек хатирәләрен яңартып, рәхәтләнеп бер Арчага, Казанга килгән вакытларыгызны, Арчада укып йөргән вакытларыгызны искә төшереп, менә кунакларыбызны чакырырга вакыт җиткәндер. Кунаклар! Аның бит әле уку гына түгел. Без әле Арчада укырга кергәч, беренче аен бит бәрәңге алырга җибәрәләр колхозларга. Вәт, ансына тагын бер тапшыру төшерергә була. Иң истә калганы шул бәрәңге алу инде. Танышасың, килгән кунаклар белән, килгән студентлар белән, шулаймы? Чакырыйк әле. Менә шу Арча педагогия көллиятен тамамлаган талантлы егетләребезнең берсе, алып баручы, алып кайтучы шәп җырчы, шәп егетләребезнең берсе Рәфил Җәләлиев. Михаил! Михаил! Сәлам, Раяз! Сәлам, якташ! Коллега, әлдә биеттек әле, озаграк биетергә кирәк, вакыт тар. Чөнки башваткычка кунакка чакырып, мине шул кадәр җафалады. Алай димә! Мәңге онытмыйм, Рәфил. Рәхмәт. Бик шат. Рәфил Җәләлиев. Утырсаң. Бергә укыдыгызмы? Таныш? Юк, без бергә укымадык, ул бераз гына соңрак укыды. Мин соңрак инде, мин иң яшь буыннарның берсе дип әйтер идем. Яшь, но синнән карт күренә. Рәфил, дуслап утыр. Тагын киләсе кунагыбызны чакырыйк. Менә, беләсеңме? Ул бит студент чаклар име? Ул кызларга гашыйк булып йөргән чаклар, ул бәрәңге алуны син юкка гына әйтмәдең. Менә мин дә беренче мәхәббәтем белән бәрәңгедә таныштым. Бәрәңге алган вакытта. Ки. Әйе. Эх, менә чакырыйк әле. Әле син беләсеңме, менә мин кунагыңны кем икәнен беләм. Кем? Без Арчада укыганда, Әй. махсус Төрнәле авылына аның концертына кайткан идек. Шыгрым тулы залда, кырыйда гына, идәндә генә утырып карадык. Болай. Буран дулый дип җырлыйм әле. Буран дулый, буран тынмый. Ва бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Килеп чыга. Чакырганыгыз өчен. Михаил кодагый! Аллаһ. Менә шулай ук Арча педагогия көллиятен тамамлаган, бүгенге көндә эстрадада эшләп, һәрвакыттагыча тамашачыларын сөендереп, менә Раяз әле яшьлек хатирәләрен яңартып алды, хәтта идәнгә карап концертыңа карарга насыйп булды дидеме? Лилия, бик шат капка төбендә күрүебезгә. Исән-сау булып, менә шулай очрашулар насыйп булсын. Синең җырларыңны яраталар. Менә әле хәтта Раяз репертуарын алып, име, ул да җырларга ниятләп, менә бөтен артистның, бөтен җырчының репертуарын белгән кешеләр алары бик сирәк бит. Менә мин үземнең репертуарымнан башка беркемнекен дә белмим. Яй таби, алай димә, бер көнне генә ТНВда сугышалар, миләшләрем җыры өчен кирәкми. Үзләре җырласыннар хәзер. Илья, Хөрмәтле тамашачылар, бүген капка төбендә кунакта танылган җырчыбыз Лилия Хәмитова. Менә Лилия студент елларын искә төшереп утырдык әле Раяз белән. Сез инде әзрәк алданрак укып тәмамлап бетергән кешеләр, шулай бит? Ой, без. Болар инде яшьләр. Без картлар инде. Син карт димә. Ул Без иң бер менә монда чыгарылыштан без беренчеләр булып Син чыгабыз карт инде. димә, ул турыда соңрак сөйләшербез. Анда тагын бер кунагыбыз бар. Ну, Так. үзе бер бәйрәм инде. Аның фамилиясе дә Бәйрәмов име. Ул булган җирдә гитара, гармун, уен, көлке, җыр-моң. Но бүген үзе генә килгән Ләйсән юк. Булат Байрамов! Эй, рәхмәт! Саулармысыз? Каршы йорт тәрәзәсе, каршы йорт тәрәзәсе. Ай, ул җыр бар бит әле, әйме? Каршы йорт тәрәзәсе, каршы йорт тәрәзәсе. Көндә өметләнеп көтәм, ачылганын пәрдәсе. Әле ул бит минем күршедә, без бит бер Бер авылда яшибез. Бер авылда яшибез. Әйтмим только кая икән. Кирәкми, без беләбез. Әйе. Булат, Җәвит абый. мин сине әйме, менә Минем. гитараны күргәч, чөнки без укыган вакытта гитара, гармунда уйнаучы егетләр, алар инде җәмәгать, бөтен кызларның име. Сөйлә әле, сөйлә. Әйе, ушларын алып, алар инде Ай. гашыйк иттереп, аларның авторитет көчле инде. Шуңа күрә син шундыйларның берсе булгансыңдыр. Кара әле, Җәвит абый, мин гитарада менә Арча педагог көллиятенә укырга кергәндә махсус бер атна ала, бер атна кала өйрәндем, кирәге чыгар дип. Килдем Арча пед көллиятенә, бөтенесе баян уйный. Гитаристлар бөтенләй пашытта түгел икән. Ну, хәзер пашытта бит син. Бераз гына. Син моны йоклаганда да калдырмыйсың бит. Менә ул баянчылар, Әйе. бөтенесе дә. Бөтен кызлар баянчылар янында иде. Юк. Борчылма әле, эшсез калмыйсың. Ха, концертта гитарада былай торып Хәзер чыгарып. гитара модада, шуңа күрә Бик модада. утыр әле, Ярар. дустым, утыр. Сине Әйдә. күрергә чиксез Только шатбыз. Булат, менә шулай итеп сикереп уйнарга кирәк түгел. Шулай итеп әйдә. Беләбез. Менә бүген шулай итеп уйнап күрсәтәсең. Һич Ай, югы. Менә ни өчендер име егетләр, мин егет кеше буларакмы, ир кеше буларак, менә мин хатын-кызларга бик күпән инде. Мин аларны ничә яшьтә булсам да яратам. Чөнки аларны яратмыйча мөмкин түгел. Мин аларны күрсәм, менә телдән язам инде. Белмим нәрсәдән. Ник шуңа, шуңа яратылган бит инде алар. Без яратсын өчен. Хатын-кыз ул бит ни өчен? Син бит инде күпме юмореска, күпме нәрсә сөйләп кеше көлдергән кеше. Әллә нинди кабыргадан, самый кәкресеннән ясалган алар. Имеш сине Ходай яраткан ди, чалыш кабыргадан. Әйе. Әйтерсең дә аңа шуннан кулай нәрсә табылмаган. Дөрес түгел, сине мин яраттым уттан, судан, нурдан, бетмәс хыял, сүнмәс өметләрдән һәм бер моңлы җырдан. Газап куштым, янәшик өстәдем, әшкелтен тән салдым, шатлыкларның кадерен белү өчен аз гына гамь салдым. Айлар, еллар, гомер буе шулай сине бар кырамын, синең рухың, синең камилләшкән саен синнән тартыламын. Ә шулай да сине иҗат итеп, үзем бар буламын. Чакырыйк әле! Алсу Фазлыева! Вот хәтер, ә. Ой. Сәлам. Эй, Җәвит абый. Исәнмесез. Иң тыйнак, иң акыллы, җәмәгать, менә бер кайчанда шашып ничектер сөйләшергә яратмый, үз хәлен үзе генә белеп, үз теге дәрәҗәсен белеп кенә сөйләшә торган ханымнарның берсе. Повезло Азатка. Алсу, чыннан да җырчы буларак та әле син бит әле бизнес-вумен, шуңа күрә Аллага шөкер, анысын да әйтеп китәргә кирәк. Күпләрне эшкә өйрәтә торган кешеләрнең берсе. Аллага шөкер, сине капка төбендә бүген аз гына вакыт табып килеп, рәхәтләнеп безнең белән аралашырга. Име, шушындый мөмкинчелек булган өчен мин Ходай Тәгаләгә зур рәхмәтле һәм инде Азатка сине бүген яшь баланы өйдә калдырып, бала карап калгандыр Азат, Ибарым Камил, әмма ләкин бүген рәхәтләнеп капка төбендә яшьлек хатирәләрен яңартып, име, Арча көллиятенә тагын бер кайтып, сәяхәт кылып киләбез, Алла биргәнсә. Рәхмәт. Алсу Фазлыева! Өч бала анасы. Ни шухрый мухрый. Ну, җәмәгать, менә мин җырчыларны, артистларны Арча көллиятен тәмамлаганнарын беләм. Менә шул кадәр анда җырга өйрәтәләр, мәхәббәт тәрбиялиләр микән име? Әмма дә ләкин менә арада ничә тапкыр очрашсаң да, менә акыллы фикерләре белән һәр вакыттагыча башкалардан аерылып тора торган бер җегет бар. Аңа инде җәмәгать конкурент юк яшьләр арасында. Шәп журналист та ул әйме, сөйләүче дә ул, ул алып баручы да. Чакырыйк, мактап торуның теге файдасы юк. Күрсеннәр, ишетсеннәр. Шуңа Айбас Садыров! Аршинский! Җавит абый. Сәлам. Кызлар, егетләр, сәлам. Чыннан да, Җавит абый, мин үземдер ак карга итеп хис итәм. Чөнки монда җырчылар, монда гомумән теге тулаем алганда музыкаль факультетны тәмамлаганнар. Мин бит үзем дә чит телләр факультетын тәмамлаган кеше һәм гомер буе көнләштем менә шушы музыкаль факультетны тәмамлаучыларга. Чөнки үзем гаризаны нәкъ тә музыкаль төркемгә дип биргән идем. Һәм ахыр чиктә менә иностранный чит телләр бүлеген тәмамлап чыктым. Урыс теле факультетын бетергән. Әле мин әле әйтеп кенә бетерә, әле диссертация яклаган җегетләрнең берсе. Шулаймы? Шуңа күрә урыс телендә. Урыс теле, Аллага шөкер. Айваз, ни өчен син мине мактаганны ишеттеңме, юкмы? Ишеттем, ишеттем, мин инде әйтәм, керергә дә оялып торам моның кадәр матур сүзләрдән. Юк, синең белән менә Арча педагогия коллективында эшләгән укытучылар да горурлана торганнардыр. Чөнки менә бу җегетләр турында, кызлар турында әйткән дә юк име. Чөнки җырчылар, алар һәр вакытта да җырлыйлар, сәхнәләрдә телгә алалар. Әмма дә ләкин син бит, җәмәгать, менә мин иманым камил име, сине хөрмәт итмәгән укытучы юктыр. Син укыган вакытта да бик акыллы булгансыңдыр име? Туйдырып бетерә торган укытучылар, димме? Юк, укыганда мин аның кадәр укуым белән мактана алмадым, ләкин укытучыларның шактый теңкәләренә тия идем. Шуңа күрә хәтерләсәләр дә мине бик яхшы яктан хәтерләмиләр. Бүген менә безнең теңкәгә тиярсең әле син. Нәрсәсе ошамаган, шуңа ошамый, шуңа күрә төзәткәләп торасың. Дөрес, бүген Алсуны белмим, менә ирләр арасында бөтен укытучыларын теңкәсенә тигән студентлар утыра. Юк. Мин хәтта әйтмим, Җавит абый, миңа бер укытучы нинди кушамат кушты, әйме? Мине бер юк, юк. Мине бер укытучы куып чыгарды беренче үк дәрестән һәм зачетка гына кертте, бирмәсәң, миңа үземә үзлектән өйрәнеп, шулай биргә туры килде. Хәр әйтмим, нинди фән икән, ул теге музыкага кагылышлы фән түгел. Как раз. Ә мин бер укытучының бакчасын казыган идем, эшле алар өчен. Мин дә мин утын кискәнем булды. Бакча, печән чапканым булды. Шуңа күрә ул гаеп түгел. Аллага укысы килгән бит. Сөйлиләрме хәзер? Исемен әйтмибез. Бүген ярый. Бүген ярый. Айваз, рәхим ит әле. Менә урын име? Шуңа күрә утыр, рәхәтләнеп. Утыр. Студент елларын бер искә төшереп, шуңа күрә рәхәтләнеп бер сөйләшеп алыйк. Менә Арча педагогик көллияте дидек җәмәгать. Чыннан да даны инде күпләргә, читләргә таралган көллият бик талантлы укытучыларны да әйтәм, җәмәгать име, артистлар булсынмы, нинди генә эштә эшләсәләр дә, һәр вакытта да шушы көллиятне тәмамлаган кешеләр менә аны һәрвакыт хөрмәтләп ул уку йортын искә алалар. Андагы укытучыларны хөрмәтлиләр. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт монысы өчен. Менә иң кызык моментлар. Менә Раязның истә калганы класстан куып чыгарганнар һәм иң истә калганы бәрәңге алган вакытлары диде. Уларны мәңге онытмый. Ә синең иң истә калганы? Ай, истә калганы күп бит алар, Җавит абый. Иң истә калганы беләсезме, хәзер әйтергә ярыйдыр инде аны дип уйлыйм. Мин беренчедән менә яңа ел каникуллары, алар безнең башлана ди гыйнварның беренчесеннән үк, нәкъ мәктәп укучыларыныкы кебек, 2 атна бара. Рәхәтләнеп ял итеп киләсең. Авылда эш күп, әле киселеп бетмәгән утыннар бар, көрәлмәгән карлар, башкалар һәм башкалар. Һәм каядыр февральның башларында тагын өйгә кайтасы килә. Теләк зур, чөнки язгы каникулларга вакыт күп. Һәм башына грипп дигән нәрсә. Каядыр грипп дигән әйбер килеп чыга башлый. Училищены карантинга япсыннар өчен кирәк аерым бер процент авыручылар саны. Әйтик бер 30% булсын, яисә 40. Һәм ул 1-2 көн дигәндә шалт менә үсә ди, беләсеңме? Зур күрсәткечләр белән. Беләсеңме ничек? Ни өчен? Өченче катка менәсең дә, кеше күрмәгәндә тиз генә борынга келәй сылап куясың. Ишек төбендә Ислам Япаның медпунктында, я, медпунктында, есть, анда түгел, медпунктында бар градусниклар бик күп. Җыелган бер 10 кеше, һәрбер кешегә тарата градусник. Син әле үз чиратына кертеп торганда тиз генә градусникны ышкыйсың, ышкыйсың, ышкыйсың да байтырып, яисә батареяга куеп торасың да, шалт керәсең байтырып, менә дип. Анда я 39, я 40, я 40. Әйе. Давление үлчи бит, приседание ясыйсың. Керәсең, төшкерәсең теге клейдан. Ә клейның аның бары не төшкертү вакыты бер кайдыр 3-5 минут кына. Шул вакытта кереп өлгерергә кирәк. Бу химик кенә булмадың, Булат. Химик, химик. Зато бөтен училище арасы тагын 2 атна алты ядер. Локдаун деген. Хәзерге тел белән әйткәндә локдаун. Әйе, менә. Менә гафу итегез, яме шуның өчен. Гыйнвар ае турында сүз барды. Хәзер бит елда бит инде 12 ай. Хәзер 13 айда бар икән. 13 ай. Нинди ай? Ул 31 декабрьдан 10 гыйнварга гына чаклы ул бухабр дип атала. Менә ай буена бит инде Рамазан бар, име, ә бу Драбадон дигән икән, атна була икән бу. Драбаган. Драбадан, Драбадан. Сез бер тирәдә укыган җегетләрме Арча көллиятендә? Безме? Курсташларым бар. Менә хронологияне төзедек. Без менә Программа әзерләнгәндә. Икегез бер нидә? Без бер елны тәмамладык. Параллель курсларда укыган сыман булып чыкты инде. Ләкин мин бер ел алдан кергән идем, чөнки Рафил 4 ел һәммәсе бергә. Күчми калган мәллә? Юк, юк. Биш ел. Безнең уку периоды шулай иде. Безнеке 4 ел, аларныкы 5 ел иде. Ләкин дипломны бергә бирделәр. Дипломны без бер елда Менә мин 99-да укып бетердем, әйме? Үзең дә Мин укып 99-да бетергәндә Раяз беренче курста калды. Мин укып бетергәч, Алсу кергән укырга. Син бетергәч, без Аның елы кердек. белән сөйләшегез инде. 2003. 2003-не төгәлләдең, мин 99-да. Мин 94-тә. Ә 2004-тә. Алла, мен 90 куркып киттем тагы. 2004-тә төгәлләгән. Ия, син кайчан тәмамладың? 89. Сен дә туган әле. Зато безнең юбилейный ниләр, очрашулар гел аның белән бергә туры килеп тора. Әй, әй. Ветеран, ветеран. Ветеран. Шуңа күрә Данир Гиниятов белән без бер потокта укыдык, но төрле группа. Монда блатлык белән ярамый алай дип татык Ни хәзер өчен әйтергә. менә бу көллиятне яратасыз, әйтегез әле. Ни өчен Белмим, менә менә? кара, безгә ул әйме, шул менә теге тормыш мәктәбе дип әйтәм. Без бит 9 сыйныфтан соң килдек анда. Әле ул бердән түгел. Балалар. Әле менә иң яшьлекнең иң матур чагы, иң рәхәт чагы теге менә өйдән чыгып киттек. Анда иркенлек дисең. Ну, иркенлек укытучылар барыбер теге байтып тоталар инде. Илдус мәктәптә Абдрахманович кебек. Әйе. беренче җыелышта ук шул истә калган исәнлек саулык форсаттан файдаланып барлык безнең остазларга, укытучыларга, Илдус абыйга шул вакытта уважаемые коллеги дип эндәште. Менә балалар дип тә түгел, уже без педагог. Раз вы зачислены, значит вы уже педагоги. Уважаемые коллеги. Дип дип. үпте алдымы соң Шул болай? вакытта үсеп киткәнеңне, ул бит инде менә авылдан килгән, мин инде нота грамотасы өйрәнергә дип килгән теге, чөнки мин хыялланайым кечкенәдән артист булырга, шунда кереп басып, менә шушы бөтенебезне җыелган теге спортзалда, хәтерлисең инде, бик Әйе, көтәйек әйе. инде ул линейканы, шунда менә шулай дип әйтеп, студент билетлары тапшыруы, менә ул шундый зур, ничектер, нәрсә дигән инде? Дәрәҗә. Дәрәҗә һәм инде ответственность теге Җаваплылык. Җаваплылык. Менә Раязга күп кирәкми икән. Төпле. Коллега, рәхмәт. Менә Коллега, педкөллиятнең Юк, ул вакытта уйлап кара син. Шулай, 98 ел. Педкөллиятнең мин әйтәм, плюс яклары, уңай яклары һичшиксез күп. Менә күп. Булат әйтмешли, тормыш мәктәбе дә ул чын мәгънәсендә безне әзерләү дә зур тормышка, ләкин аның минем өчен бер минусы да бар, зур гына минус. Мин Арча егете буларак педкөллияттән ерак тормый идем. Җәяү 5 минут, әйме? Шуңа күрә минем обед вакыты булдымы, кичме, иртәнге ашмы мин өйдә. Хел Шуңа күрә соңга мин калдың. ашарга пешерә алмыйча калдым, өйрәнмәдем. Өйрәнә алмыйсың. Менә бүгенге көндә мин менә шушы педкөллияткә якын яшәгәнгә күрә шундый Айваз, Айваз, без дә Ябык. пешермәдек, безгә кызлар пешерә. Не, Шуңа күрә Айваз, бозылма. ябык дигәннән Шулай берәү әйтә торакта. икән, Раяз, ябык дигәннән берәү әйтә икән, симердем әле. Ничек симердең? Синең фигура идеальный, 90, 120, 180, кыш бабайныкы кебек дип әйтә. Алдың син ак бураннарда, ак буран эчләрендә. Алдың Ай, Лилиякәй, рәхмәт. Бар иде егет чаклар. Без менә бу җырны бүлдерим инде. Ләйсән белән очрашып йөргәндә, инде монда Казан укырга килгәч, Ләйсән ул җырны җырлаган иде кадәр. Концертта, баянга. Ну, баянчысы мин түгел, конечно. Менә шул вакытта менә как раз без очрашып йөргән вакытлар искә төште. Менә быел нәкъ тә 22 ел бу җырны җырлый башладым. Әйттеңме? Озын гомерле җыр. Ай, озын гомерле җыр, әлбәттә. Юбилей. Шунысы сөендерә, шушы бураннар чыккан вакытында булса да мине искә алалар. Җәмәгать, серле сандык. Моның эчендә инде шундый бер бик кирәкле бер ята. QR-код. Юк. Әйтеп бетерсен. Юк. Әйе. Айвазның КВН командасында жюрида утырганда командаларга бер сорау бирдек. QR-код дип әйтәләр. Татарча менә мәгънәле бер сүз белән әйтеп бирегез. Берсе дә әйтә алмады. Менә шулай кеше башына әйләндерә торган кеше бит ул. Һәм мин кайткач шуны уйлап утырдым. Нәрсә дип әйтмәделәр, мин әйтәм. Үзем дә ул вакытта әйтмәгәнмен, но әйтәсе калган. Мөһер. Мөһер. Мөһер бит инде. Печать, и. Печать. Бик борынгы әйбер. Җавит абый, әле ярый әйтмәгәнсез. Ага, бик борынгы әйбер. Ак төстә. Куян түгел. Агы да бар, карасы да бар. QR-код. Юк. Булды инде. Таштан ясалган, вакытлары да булган. Агачтан ясалганнары да була. Лада Гранта. Юк. Аның белән элек менә безнең татар халкының бит инде аның бик шундый бер шөгыле булган. Кемнәр икәнен әйтмим, менә ул әйбер белән менә бу кешеләр бик каты кулланганнар. Ул бик кирәк әйбер булган. Чүкеч. Юк. Син нык әйбәт подсказка ясадың. Бу ул кешеләр ул әйбер белән нык кулланганнар. Менә безнең татар байларына менә әйтәләр бит, алар бит шөгыльләнгәннәр, алар сәүдә белән шөгыльләнгәннәр, алар үлчәү. А? Үлчәү. Үлчәү ташы. Бизмәнмени? Бизмән. Үлчәү дигәннән берәүдән сорыйлар икән бит. Түгел инде. Менә әйтегез әле. Менә 10 тапкыр 100 грамм күпме була? 1 литр дип әйтә. Безнең Рәсәйдә генә шулай. Ә башка илләрдә 1 килограмм була ул дип әйтә. Җавит абыйга нәрсә дип әйтергә куркыныч. Һәрбер темага мәзәген табып тора. Хәзер татар байлары әйбер заманча. Ул һәрберегездә дә бар хәзер. Ул һәрберегездә дә бар. Һәр кешедә дә бар. Телефон. Телефон да. Телефон. Телефонда шулай бер бар. Симка. Компас. Якын. Циферблат. GPS навигатор. Симка. Калькулятор. Батарея, калькулятор. Калькулятор. Үзебезчә әйтик, канкулятор. Канкулятор. Бездә калькулятор дип әйтәләр иде. Но була, но була. Менә бер җөмлә әйтсәм, име, бухгалтерларның һәр вакыт өстәлендә дип кенә әйтәсе килгән иде. Элек счет булган, кара төстә, ак төстәге төймәләр хәтерлисездер. Ә хәзер инде калькулятор. Булат Байрамов, аплодисменты, алкышлар! Куян булмавы жалко. Рәхмәт, миңа инде бу, бүләк. Син так, ничә сорауга җавап бирдең? 10 тиен, ул булган 5 тиен. Менә сиңа ни? Менә монысын түләрсең, ярамы? Бер җыр синнән. Ак каралар уттай ялтырый кара күзләрең, Җәйләрдән соң көзләр килер кара күзләрең. Син мине әсир иткәнсең кара күзләрең, Сихерләгән алар мине кара күзләрең. Кара күзләрең, искә алып хуш җуямын кара күзләрең. Сине хакына хыялым кара күзләрең. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләрең, кара күзләрең, кара күзләрең. Китәме? Тагын бер сүз җырлыкмы? Күзләре кара түгел, нишләптер Лилия Хәмитованың? Һәр карая ул. Хатлар язып җибәрәсең, җаваплар көтеп. Мин генә төгәл аңлыймын дөреслек белеп. Яңгырлар яуса көтәсең, кадерлем минем. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләрең. Кара күзләрең. Искә алып хуш җуямын кара күзләрең. Сине хакта гына хыялым кара күзләрең. Иң гүзәл һәм иң сөекле кара күзләре, кара күзләре, кара күзләре. Рәхмәт! Булат Байрамов! Ай, Булат! Эх, күзләрем дә кара булган булса. Карайды уже. Теге Әмир Исламовның сүзе бар бит. Хәзер дә әйтәм икән, мин татар эстрадасына бик зур өлеш керткән кеше. Мин әйтәм, нәрсә эшләдең син шул хәл? Мин җырламыйм. Җырламадым ди. Татар эстрадасында 2000гә якын артист, җырчы бар. Һәм аларның һәммәсе дә эстраданы чүп басты дип әйтергә ярата ди. Әйе, әйе. Юк, Аллага шөкер. Җәмәгать, ул бит әле ул бит җырчылыкка претендовать итми, дәгъва итми, ул сөйләүче, ул кичәләр алып баручы. Әле менә бит җәмәгать, бүгенге капка төбенең иң рәхәтләнеп, кәефне күтәреп, гитарада уйнап утыручы хәзер андыйлар бик сирәк. Ана Раяз ялындырып кына уйный, әйтсәң генә уйный. Ә син инде әле каршы йорт тәрәзәсендә күрдем кызның чигәрен. Йөрәгемә ут кабынды, өзгәләнә үзәгем, өзгәләнә үзәгем. Каршы йорт тәрәзәсе, каршы йорт тәрәзәсе, көндә өметләнеп көтәм, ачылганын пәрдәсе. Каршы йорт тәрәзәсе, каршы йорт тәрәзәсе, көндә өметләнеп көтәм, ачылганын пәрдәсе. Бер көн пәрдәне ачтылар, ай, йөрәгем шәнешә, кыз дигәнем хатын икән, ире белән чәй эчә. Підманула, підвела. Бу җырны Раяз белән бергә яздырдык. Мин әйтеп торам бит, каядыр сез бер тирәдә булгансыз. Булды. Бер тирәдә булгансыз. Пәрдә дигәннән бит минем әйткәнем бар. Менә сәхнәдә вакыйгалар пәрдә ачылгач башлана. Ә тормышта пәрдә ябылгач, ут сүнгәч башлана. Айваз, менә тыныч кына күзәтеп утырдык инде син. Бүген бик күп сөйләмисең әле. Но шулай да капка төбенә килгән кешеләрдән, име, җырлатмыйча, биетмичә, я шигырь, я мәзәк сөйләтмичә кайтып киткән бер кем дә юк. Шуңа күрә син бүген, име, кара каргалар арасында ак карга булып утырма. Ак куян булып. Ак куян булып. Ак куян. Шигырь, җыр. Карагыз әйдә. Җәүдәт, әйтәм бит, мин менә кергәннән бирле чит телләр факультетына гел көнләшеп карый идем менә музыкантларга. Менә алар тирәсеннән, алар, беләсезме, безнең көллият, бигрәк тә аның теге спортзал тирәсе гел шаулап, гөрләп тора иде. Чөнки дәрес вакыты булдымы, тәнәфес вакытымы, баянчылар инде гел бер партияне алар туйдырып бетерә. Чөнки алар теге хәзерге кебек матур уйнамый, гел бер партияне кабатлыйлар, кабатлыйлар. Ләкин мин кызыга идем. Кергәндә дә шунда керәсем килде, шуңа күрә менә миннән җырчы да чыкмады, музыкант та чыкмады. Син гитарада уйныйсың, алдашма. Ансы да аның гитараның баласы, укулеле. Ишеткәнегез бармы андый әйберне? Нишләгәннәр дисең? Балтач гитарасы. Минем гит, мин Арчага баргач калган иде баласы анда шунда. Шуңа күрә миннән инде бүген, мин инде алып баручы булгач, шигырь булсын әле, мин әйтәм. Менә бүген вакытның ничек тиз узганын без үзебез дә хатирәләрдә яңарттык. Әле кичә генә кергән идек педкөллияткә. Инде ничә кемнеңдер 10, 15, 20 ел узган шушы көллиятне тәмамлаганга. Шуңа күрә шуңа туры китереп бер шигырем бар минем, әйеме? Рәхмәт. Әйдәле. Күп нәрсәгә өлгермибез. Вакыт бездән өлгер дибез. Терәлеп торган күршегә дә ишек ачып бер кермибез. Өлгермибез. Кунакларга йөрешмибез. Дуслар хәлен белешмибез. Әти белән, әни белән елга бер дә күрешмибез. Гел эш дибез. Анда монда тартынабыз, кабалана ярсынабыз, колагыннан бору белән ыргып китә машинабыз. Ашыгабыз. Самолетлар җилдән җитез, очырталар безне тиз-тиз. Тик барыбер өлгермибез. Заманасы шундый дибез. Элекләр, элекләр менә, элекләр барысына да өлгергәннәр. Чөнки алар тәпи-тәпи йөгергәннәр. Фәнис Яруллин. Менә. Рәхәтләнеп сөенә. Йокларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләр, әти-әни хисләре. Яшел төсле бизәкләр, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әти-әни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Әле тагын озак еллар күрешергә насыйп булсын. Күрешергә насыйп булсын. Алсу Фазлыева! Алсу! Эх, менә яшьлек искә төште. Әле Раяз белән капкага карап куябыз да, мин әйтәм, шушы капкалар турында җырлады дибез. Ана Раяз нәрсә ди, әтиенең капкалары әни яшереп куйган чекушкаларында бик күпләрен тапкалады дип тә куйдык. Зур итеп рәхмәт, Алсу, ягъни матур җырың өчен. Чыннан да Капкалады дип. Яшергәнен тапкалады дип. Юк, теге Җәүтәп җырлый. бер хатын зарлана икән бит, ирен сүгә икән. Җитәр инде. Ник син кешедән оят, көн саен эчеп кайтасың, көн саен айныган ую, көн саен ни исерексең. Хәт бер көн аек кайтсаң, менә бәйрәм ясарым, менә әтәчле булса да суеп ашатырым үзеңә дигәч, икенче көнне чыкса хатыны сарайда ире лах теге әтәчне кочаклап утыра икән. Беләсеңме, әтәчкәем, бүген бит син минем аркада гына исән калдың дип әйтә. Шуңа күрә, булса әлбәттә шаяру. Зур итеп рәхмәт. Чыннан да авыл капка, капка төбе бигрәк тә сагындыра торган. Капка Шулай бит. төбе, әйе. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Әйтәсе сүзләрегез бармы, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар? Тагын нәрсәләр искә төшереп бер рәхәтләнеп. Рафил. Чыгарылыш курс бит инде, 4нче курс, чыгарылыш имтиханнарын тапшырып йөрибез. Рус теленнән имтихан тапшырдык та, шуннан директорыбыз инде Наил Галич чакырып алды да, мин инде ул чагында Йолдыз. Йолдыз ук түгел, но машиналы шәкерт. Уже йолдыз. 4нче курста машиналы шәкерт. Шуннан чакырып алды да, Рафил ди, безнең машина башка җиргә китү сәбәпле, теге комиссиянең җитәкчесен илтеп кайтырга кирәк Казанга ди. Мин инде ул вакытта укыйм да эшлим дә, чөнки мин коллективта да, теге студент кына түгел, аралашабыз да шулай. Илтеп кайта әле ди. Машинаны забрать иттеләр, мин чыгып киттем. Комиссия рәисе белән барабыз, ул мине сөйләштерә, татарча матур аралашабыз. Нәрсәдән имтихан тапшырдыгыз, мин әйтәм, рус теленнән тапшырдык. Ничәле булды ди. Әйтәм, дүртле булды дим инде. Шуннан чираттагысы кая ди. Мин аңламыйм инде, сөйләштергәч, мин сөйләшәм дә сөйләшәм. Бер катлы бит инде. Икенчесе нәрсәдән була ди. Математикадан була, әйтәм, кайчан була соң? Әйтәм, шул датада була. Ә, яра, аннан соң кайчан тегесе, монысы. Сөйләштереп шулай вакыт узып китте, менә Сөйләп бетердең барысын да. Сөйләп бетердем инде ул сораганнарын. Ха, килеп җитте математикадан имтихан. Шуннан математика имтихан көне генә искә төште. Бу комиссия әгъзасы безгә килеп утырырга тиеш бит. Хай, мәйтәм, килмәсә генә ярар, хай, килмәсә генә ярар. Мин бит инде сөйләдем, математикамнан белемем, үземне шул чаклы дип кенә чамалыйм инде, теге бик үк бишле дә түгел шунда. Шуннан ха кереп утырдык. Гөнаһ шомлыгына каршы. Шул кеше килеп утырды, тыңлый һәммәбезне дә. Карыйм, кемнедер тыңлаган чагында, кемнәрдер тиз генә ике укытучы ала бит инде имтиханны. Кем бер укытучыга сөйләгән вакытта, ул теге укучыны тыңлый. Ә бу укытучыда сөйләгәннәр җайлап кына сөйләп, шуып чыгып китеп баралар. Теге күчеп-күчеп ала, шул вакытта гына кереп өлгерсәң теге, үзенә эләкмичә. Һәм мин карап-карап тордым да, әзер бит инде көтеп утырам. Җәмил Газизович дигән кеше теге якта тыңлаган чагында мин тиз генә бу укытучыга йөгереп бардым да, шул-шул тактага язып аттым да инде, имтиханымны тапшырып куйдым. Сөйләп, үземнең укытучыга инде. Җәмил Газизович теге якта калды, теге комиссия әгъзасы инде. Шуннан Марзаева Алиевна укытты инде безне математикадан. Рафил ди, син бишлек белмисең инде, үскәнем ди, дүртлегә ризамы? Риза, риза, риза әйтәм. Инде дүртлене куйдым дип ятканда гына теге килде бит. Теге яхшылыкны онытмый торган кеше. Әйе. Килде, килде бит хәзер. Килде дә. Әйдә сөйлә ди. Мәйтәм, мин бит сөйләдем инде. Соң миңа сөйләмәдең бит әле. Юк. Юлда сөйләдем. Рәфил. Их, их. Әйе. Мин бит үземне укытучыга мәйтәм, имтихан тапшырдым. Юк дисең, миңа хәзер сөйлә ди. Шул ук имтиханны тагын бер кат сөйләдем бит хәзер. Ике тапкыр имтихан тапшырдым бит инде бер математикадан. Шуна ха басып карап торабыз. Миңа бер өч сорау бирде бу терминология буенча инде. Беренчесен бирде, мин җавап бирдем, икенчесен сорауны бирде, мин җавап бирдем, өченчесен сорады да, мин басып карап тик торам инде. Белмим, гомердә ишеткән әйберем түгел. Шуннан укытучыбыз Марза Вәлиевна әйтә, Җәмил Гаич, без ул терминологияне өйрәнмәгән идек. Ә, шулаймыни? Ярар, алайса бишле куярсыз. Диде дә, дүрт урынына математикадан биш алдында чыкты. Димәк, яхшылыкны онытмый. Шул көннән бирле Рафил таксида әзрәк эшләштергәли башлаган ди. Үз гомеремдә таксида эшләмәдем. Әйтәме, ярар, капка төбе булгач, бер әйбер генә сөйлим, керсәгез кертерсез, кертмәсәгез кертмәсез. Әти мәрхүмнең истәлеге, елга печәне чабабыз авылда. Сездә булды микән ул теге? Үзәннәрдә, елгаларда үскән печәнне урамнарга бүлеп бирәләр дә, елга печәне инде. Аңлаган кеше аңлый. Шуны инде урамнарга бүлеп бирәләр, аның җыелышы була. Менә теге бай тирәкне болар чаба, тирән елганы болар чаба, тегесен болар чаба, акмаңда болар. Шуннан безгә эләкте инде. Эй, әтиләр сөенеп кайтканнар, теге тизрәк урынны комбайн белән чаптырырга була. Колхоздан сөйләшсән, суты өчен түләргә кирәк. Әгәр дә синең урамында эләгә икән, комбайнер яши икән инде, бит инде барысын да сөйләшәсең дә, син безнеке инде акча сорама инде, анда бит инде акча бирергә кирәк. Хәзер әтиләр, безнең урам башында гына комбайнер Фәргать абый тора, әтиләр ашавын, эчүен, чәен, мәен алып киттеләр Фәргатьне көйләргә. Алып барганнар, шуннан ниткәннәр, сыйлаганнар. Фәргать, без бит инде менә шушы җирдә чабабыз, син бит инде безнең урамныкы, менә шунда чабырсың инде, дип әйткәч, Фәргать абый әйткән, ни аның суты шуның хәтле тәңкә инде, Наил абый, дип. Шуннан әти, Фәргать, уже ашап эчеп бетергәннәр бит инде. Банкет узган. Банкет узган уже. Өйләнгән, бу бит, тем более капкач әзрәк теге йомшарып китер дип уйладылар микән инде. Наил абый аны суты, Фәргать, син бит инде безнең урамныкы, син бит инде безнең күрше, дус дигәч, в бизнесе друзей не бывает дип әйтте. Шуннан соң әтиләр башларын аска иеп, безнең капка төбендә тагын утырдылар әле. Менә ул нәрсә дигән сүз булды микән дип бик каты гына уйлашып утырдылар. Менә шулай. Капка төбе шулай ул. Юк, ул әле имтихан турында да бер баланың бит әтисен мәктәпкә чакыртканнар, укытучы. Менә малайыгыз математикадан ярый инде. Рус теленнән дә чамалы, ну, географиядан икеле. Ярар инде, безнең акча белән әллә кая сәяхәт кыласы юк инде дип әйтте. Җитә безгә. Шуңа күрә, шулай бит инде. Нуритов, рәхмәт. җырлап урамнарда, ай батканда, таң атканда, кемнәр язмыш юрамаган. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Ай батканда, таң атканда, кайтып киләм туйларыңнан. Төн карасы, җан ярасы, китми минем уйларымнан. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Ай батканда, таң атканда, җырлыйм да күк, елыйм да күк. Мең шатлыклар телим сиңа, туктамыйча сана кәккүк. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Сана кәккүк, сана таңнарымны, сана кәккүк, сана төннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың кемнәрне. Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасихов! Кунак кына булып, шушы җиргә туып, яшим әле, кумыйм артыгын. Яхшылыкта уем, сузам ярдәм кулын, бүлешергә әзер актыгын. Аргамактай чаба, гомер алга таба, әйләнүдән туктамый җир шары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Аргамактай чаба, гомер алга таба, әйләнүдән туктамый җир шары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Һәр чак нидер җитми, булганы да бетми, һәммә безгә кирәк бөтенлек. Тик онытмыйк шуны, тапкан малыбыз да шушы дөнья кебек өч көнлек. Аргамактай чаба, гомер алга таба, әйләнүдән туктамый җир шары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Шатлык борчуларны бүлгән тигез итеп, рәнҗетмәгән бит ул беркемен. Аллаһ бүләге дип кабул итсәк иде бу дөньяның туганы һәр көнен. Аргамактай чаба, гомер алга таба, әйләнүдән туктамый җир шары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Аргамактай чаба, гомер алга таба, әйләнүдән туктамый җир шары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Тапкан маллар кала, без яшәгән дөнья, өч кенә көнлек бит ни бары. Өч кенә көнлек бит ни бары. Рафил Җәләлиев, башваткыч тапшыруын алып баручы һәм шулай ук талантлы җырчы, Арча педагогик көллиятен тамамлаган кайчандыр студент елларын хәтергә төшереп, бүген менә шундый матур җырын бүләк итеп, безне шатландырган, сөендергән талантлы егетләребезнең берсе. Чыннан да, дөнья өч көнлек, яшәп калырга кирәк, тырышып эшләп калырга кирәк һәм инде күбрәк менә шундый шатлыклы очрашуларда, шатлыклы мәшәкатьләрдә күрешеп калырга кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, ә инде бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Без сезне яратабыз!